Дуслар, бүген әзерләнә торган ризыгыбыз йола ризыкларыннан берсе булыр. Ул инде бүгенге көндә бик сирәк пешерелә. Ләкин шулай да аны менә Татарстанның Әгерҗе, Актаныш якларында әле бүген дә пешерәләр. Аны гадәттә менә яз көннәрендә сыерлар бузаулаган сөенеченнән инде хуҗабикәләр шулай сыерның беренче угыз сөтеннән ясалган эремчектән пешерә торган булганнар. Һәм бу пешергәннән соң инде аны бу ризык белән күрше-күләннәренә, бала-чагаларына, туганнарына сыйлаганнар. Аның бик матур гына бер исеме дә бар. Төплекәй дип атала. Төплекәй пешерү өчен инде менә аңлаганыгызча эремчек кирәк булыр. Бүген безнең бу менә шушы эремчек. Ул инде авыл сөтеннән булса бигрәк тә яхшы була. Эремчек эшкә керешкәнче иң беренче камырны ясыйбыз инде. Камыр ясау өчен менә без алабыз бер йомырка. Йомырка алабыз. Аңа без кушачакбыз ике генә аш кашыгы су. Менә. Аннан соң салабыз әз генә май. Сыер майы. Шимтем генә туз салабыз. Әз генә инде тәм өчен генә шикәр комы салып җибәрәбез. Һәм камыр басабыз. Камырыбыз кыстыбый камыры шикелле юка гына, йомшак кына булырга тиеш була. Менә безнең шулай йомшак кына камырыбыз әзер булды. Мин аны хәзер 1-10 минутка эшлекне әзерләгән арада ял иттерергә куям. Хәзер без әзерлибез эшлегебезне. Эшлекне шулай булгатабыз. Йомшартабыз инде аны. Бер йомырка сызып җибәрәбез эшлеккә. Салабыз аңар менә бер ярты стакан чамасындагы сөт. Сыйыклап җибәрәбез инде аны. Хәзер карыйбыз, әгәр дә кирәк булса тагын салырбыз сөтне. Салабыз тәминчә генә туз. Салып җибәрәбез. Әз генә шикәр комы салабыз инде тәм өчен генә. Һәм салабыз әз генә эртелгән атлан май. Шулай ук тәм өчен генә була монысы да. Булгатабыз. Камыр бик юка гына булырга тиеш. Әгәр дә камыр калын булса, төплекәй тәмле булмый. Шуңа күрә аны без юка гына итеп җәячәкбез. Менә без шулай камырны җәйдек. Без аны хәзер шулай майланган табага куябыз да. Һәм өстенә аның эшлегебезне салабыз. Эшлег инде менә шулай җайлап кына салабыз без аны. Кырыйларына чыкмаска тиеш ул. Һәм кызган мичтә без аны 15-20 минут пешереп алачакбыз. Менә безнең төплекәебез шулай әзер булды. Ул бик тиз әзерләнә кайнар мичтә. Без аның башта менә бу арткы ягын майлап алабыз. Эртелгән май белән. Моннан соң инде алгы ягын шулай майлап табынга чыгарабыз.